25 декабрьдә Яшьлек без сараенда 2020 елга йомак ясауга багышланган традицион тантана узды. Анда Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Николай Нефёдов, куратор Иван Гущин, шәһәр һәм район советы депутатлары, предприятие оешма җитәкчеләре, хезмәт коллективлары вәкилләре, хезмәт алдынгылары катнашты. Елган нәтиҗәне Разиф Кәримов ясады. Чыгышында район икътисадының барлык тармаклары буенча 2020 елда ирешелгәннәрне бәян итте, алдагы елга бурычлар билгеләде. Агымдагы елда да район шәһәребездә тарихка кереп калачак вакыйгалар, матур күрсәткечләр, уңыш казанышлар булды. Бу һәм башка күп кенә казанышлар районыбызда яшәүчеләрнең тырышып эшләү нәтиҗәсе. Ышаныч белдерүегез, кирәк вакытта ярдәм итүегез, фидакар хезмәтегез һәм район тормышында актив катнашуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Тантанада ел җитәкчесе, хезмәт кешесе, Зәй муниципаль районында сәламәтлек елы, иҗтимагый тирәлек номинацияләрендә бүләкләү, хөкүмәт бүләкләрен тапшыру һәм башка күңелле мизгелләрдә булды. Ел җитәкчесе номинациясендә җиңүче дип Агрокөч акционерлык җәмгыяте генераль директорының Зәй Шикәре акционерлык җәмгыяте мәсьәләләре буенча урынбасары Антон Трошин белән Зәй Керамзиты ширкәте директоры Рәйхан Минаҗиев табылып, алар тантаналы төстә бүләкләнде. Решением конкурсной комиссии победителями в номинации «Руководитель года» признаны Трошин Антон Александрович. Хезмәт кешесе номинациясендә быелгы авыл чорда тырышлык куеп эшләүче табиблар, эчке эшләр бүлеге, Роспотребнадзор хезмәткәрләре һәм башкалар бүләкләнде. Благодарность Кабинета министров Республики Татарстан объявляется чемпиону Николаю Антелеевичу, корреспонденту газеты «Зәй Афуклары». Шунысы игътибарга лаек. Безнең Зәй информ оешмасының хезмәт кешесе номинациясендә Зәй Афуклары газетасы корреспонденты Николай Шамионов белән Зәй телевидениесе журналисты Елена Маврина бүләкләнде. Елга йомак ясау чарасында узып баручы сәламәтлек елына табибларга мәдхия укылды. Анда район шәһәр үзешчәннәре, иҗат коллективларының берсеннән-берсе мавыктыргыч чыгышлары, котлаулар, якташларыбыз Марат Галимов, Ясминәнең чыгышы яңа ел тамашасы белән оралаштырылып барылды. Алдагы туган як ялында тагын да зуррак уңышларга ирешергә язсын. Хәерле, имин, бәрәкәтле еллар булсын. Рәзимә Кашапова, Денис Ипатов, Зәй хәбәрләре.